Кеше Казан Кремлендә Иминлек Советының көчмә утырышы узды. Аны Николай Патрушев үткәрде. Утырышның төп темасы Идел буе федераль округының авыл территорияләрен үстерүгә багышланды. Элеккечә халыкның авылдан күчеп китүе иң кискен мәсьәләләрнең берсе. Тормыш үзгәрде. Бакырчы халкы өчен барысы да бар. Авылда хәтта яңа фитнес үзәк ачылды. Күптән түгел яңа фельдшер акушерлык пункты, заманча мәдәният йорты, башка социаль объектлар төзелде. Авыл үрнәк. Бу хакта авыл территорияләрен үстерү буенча Күркенчезлек советы утырышында билгеләп үтелде. В стране есть немало примеров, в том числе в Татарстане, когда в сельской местности появляются поселения нового типа с развитой производственной, инженерной и социальной инфраструктурой. Этот опыт надо обобщать и распространять. Уверен, что устойчивое развитие сельских территорий обеспечит улучшение демографической ситуации. Идел буе федераль округында соңгы 5 елда авыллардан 350 мең кеше күченеп киткән. Халыкны авылда калдыру өчен инфраструктураны үстерергә кирәк. Авыллар яңа мәктәпләргә, яхшы юлларга мохтаҗ. Округта 8 меңнән артык торак пункты юлсызлыктан интегә. Большое внимание уделяется вопросам занятости населения. И надо сказать, что по сравнению с началом года показатели по занятости носят хороший характер, практически не допущено в регионах увеличения уровня безработицы. Эшлекле активлыгын арттырырга федераль һәм республика программаларында ярдәм итә. Республиканың агросәнәгать комплексына соңгы 3 елда 57 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Булар грантлар, субсидияләр һәм ташламалы кредитлар. Агросәнәгать комплексына ярдәм итү ул беренче чиратта азык-төлек куркынычсызлыгы. Наша основная задача в отрасли на данный момент – это оперативное завершение посевных работ с учетом погодных условий. Практически мы днями завершаем. Подготовка к кормозаготовке и проведение с целью обеспечения животноводства достаточным количеством кормов. И самое главное – бесперебойное снабжение населения качественными и безопасными продуктами питания. Киңәшмәдә хәзерге сияси вазгыять та кузгатылды. Россиягә каршы глобаль көнбатыш кампаниясе турында сөйләштеләр. Спровоцированный и подогреваемый США конфликт между Россией и Украиной американцы используют для решения задач своих политических и экономических. В том числе можно отметить следующее. Разрыв торгово-экономических, политических и культурных связей между Россией и ЕС. Тик көнбатышның Россияны изоляцияләү омтылышы бөтен дөньяда глобаль икътисади һәм азык-төлек кризисына китерергә мөмкин дип белдерделәр киңәшмәдә. Хәзер санкцияләр төбәкләр үсешендә тискәре чыгыш тапмасын өчен илдәге барлык ресурсларны да эшкә җигәргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.